әнкәсе артыннан югарыга юл ала. Ә югарыга күтәрелү ул ерактан күренерлек, игелекле матур гамәлләр башкаруны аңлатып килә. Еш кына. Гадәти тормышта да, көндәлек тормышыбызда диюм, яңа гына искә алган әдәби әсәрдә дә. Нәкъ менә безнең бүгенге җыр-моңны һәм нурлы яшәешне үз иткән, героебыз кылган гамәлләр сымак. Таныш булыгыз, бүгенге тапшырыбыз герое яшәү дәвамында космос галәмне яулаучылар паркында да инде булырга өлгергән. Иҗаты һәм сайланган яшәү рәвеше аркылы яңа гына искә алган күкләрдәге кояшны да үз иткән һәм үзе кояшлардай җылы һәм чын мәгънәсендә нурлы кеше. Рәйсә Миннебай кызы Мөхәммәтшин. Республикабызның Кукмара районында урнашкан Вахит авылында дөньяга килгән нәни кызчык кечкенәдән өлгөр һәм талантлы була. Табигатьне үз итүче иҗади кеше биолог булу хакында да хыялланып ала. Әмма тормышка ашырырга өлгерми әлеге хыялын. Күңелгә якын сәнгать үзенә тарта. Үсмер кызның талантларын күреп, тиздән колхоз клубын җитәкләүне икеләр үзенә. Бу уңайдан бүген инде горурланып искә алырлык мәгълүмат дуслар. Туган авылындагы мәдәният йортының беренче директоры да ул. Тапшырыбыз герое Рәйсә ханым Мөхәммәтшина. Безнең сорауларыбыз героебызны уй-хисләрдә генә булса да бераз яңа гына искә алган шул елларга илтә. Яшәешебезнең башка якларында кагылышлы булсалар да еш кына үзләре сораулар дию. Рәйсә ханым, әзерме? Әзер. Пионерларча. Молодцы. Беренче сорау мондыйрак бирәсе киләсе иде. Рәйсә ханым, кояшы да түгәрәк, кайы да еш кына тулы түгәрәк дию. Ә менә мин бирәсе килгән сорау алар белән һич кенә дә бәйле түгел. Әйтегезче, бар идеме авылыгызда мөбарәк? Мондый исем янәр дию. Менә инде бу дөньяда 2нче гасырны яшәп киләм, ләкин авылыбызда мөбарәк исемле кеше бар икәнен бер дә хәтерләмим. Юк иде ул безнең авылыбызда. Аңлашылды, промөбарәк. Ә менә сезнең тормышыгызда бар да түгәрәкме? Юкмы кытыршылыклар? Бу хакта да беләсе килә иде. Гомумән алганда, акыллы кешедән кыйммәтле фикерләр ишетәсе килә бу хакта. Альберт, Аллага шөкер, бүгенге көндә тормышыбыз түгәрәк. Бер дигән 3 улыбыз үсеп җитте, үз гаиләләрен барлыкка китерделәр. Оныкларыбыз үсеп килә. Тормыш иптәшем белән менә 40 ел инде, Аллага шөкер, әйбәт кенә яшәп киләбез. Ә инде акыллы киңәш дигәннән, кай вакытта эндәшмичә каласың. Монсы иң зур әйбер, эндәшмичә кала белергә. Аннан соң инде бераз суынгач, әйбәтләп аңлашасың. Киләсе үзегезгә юлланган сорау гаилә башлыгы белән бәйле булыр. Рафилне тормыш иптәш итеп, исемнәре үзегезнең исем кебек Р-га, Р-га башланганга сайладыгызмы? Эй, Альберт, безнең заманда нинди инде кызлар егетләрне сайлап бирсен. Егетләр үзләре сайлый. Бу җегет орттан килде, озата килде. Нишләптер ниндидер уялчан гына иде. Аның башы кып-кызыл иде, каштановый. Кашлары кара иде. Мин аңа беренче зата килгәндә үк, син бит буяткансың шәшеңне дидем. Ул әкрененә юк диде. Ә мин теге ныклап әйткәнгә генә ышана торган кеше. Кияүгә чыкканда да белмәдем әле шәшенең буятмаган икәнен. Шундый шәшле җегеткә кияүгә чыктым инде. Андый шәшлеләре кызурак булалар икән. Мин үзем сабыррак булдым. Аның кызулыгы минем сабырлык килештереп, тормышны алып барырга ярдәм иткәндер дип уйлыйм мин. Гадәттәгечә күпләребезнеке сыман бар да шома гына бармы бу тормышта. Кайчандыр кайбер якыннары хуплап бетермәү сәбәпле иҗат белән бәйле хезмәтне Рәйсә ханым калдырып тора сәнгатьне. Һәм 20 елга якын үз гомерен ул бөтенләй башка, тимер юллар белән бәйле хезмәткә, илкәгә багышлый. Бу өлкәдә дә уңышлы гына хезмәт куя героебыз. Ныкрат аланы шәһәренең тимер юл вокзалы директоры урынбасарына тикле үсеп хезмәтендә. Соңрак үзен бу өлкәдән озак кына җибәрергә дә теләмиләр. Алай да күңел түрендә сыкрап яткан иҗат үзенекен өстен итә.
Һәм ул чагында тимер юлларында айына 7000 сум хезмәт хакы алып эшләгән Рәйсә Мөхәммәтшина нибары 750 сумлык айлык керем бирүче, бары тик әнә шундый аз күләмдә зарплата, хезмәт хакы тәэмин итүче, әмма күңеле якын иткән иҗат өлкәсенә мәдәният хезмәткәре буларак әйләнеп кайта. Һәм инде озак еллар бу өлкәдә уңышлы итеп, берсеннән-берсе лаеклы дәрәҗәләр яулый халкыбызга хезмәт итүен дәвам итә. Рәйсә ханымга юллар белән бәйле беренче сорауым булды. Яшь сәфәриясе. Чыгышлар ясаучы сәнгать әһле буларак нинди төр транспортка өстенлек бирәсез? Һәм нишләп? Җәяү йөрүне мин кулайрак күрәм, чөнки минем эш урыным ераграк үземнең яши торган урыннан. Велосипедта йөрергә яратам. Менә инде эш урыным шушында еракка күчкәннән соң 5 ел буе велосипедта йөрим. Әмма дә ләкин атта йөрүне дә бик кулай күрәм. Машинага да права алган идем. Җәяү йөрергә, велосипедта йөрергә яраткач, машинага утырмадым инде. Транспорт белән бәйле тагы бер сорау. Бу юл инде сезгә яраттырмаган тимер юл белән бәйлесе. Сез тимер юл өлкәсендә эшләгән заманнарда, 90-нчы елларда тыныч идеме вокзаллар тирәсендә. Бу хакта да бик нык беләсе килә. Рәйсә ханым, Безнең үзебезнең вокзалларда тыныч иде, Аллага шөкер. Ләкин менә Казаннан безгә килә торган электричкаларның тәрәзәләре кай вакытта ватылып килә иде. Аша тирәләрендә ташлар аталар дип тә ишеткән булды. Булды андый заманнар. Ләкин бездә тыныч булды. Үзегез укыганда еш кына тимер юл транспорты белән куллангансыздыр инде. Казан Ныкрат аланы юл буенча барганда, шулаймы? Әйе, тимер юл транспорты ул бик уңайлы. Электричкалар бит инде алар безнең Ныкрат аланы белән Казан арасында гел йөреп торалар. Бик уңайлы булды. Ул вакытларда да, үзем Казанга йөргәндә укыган вакытларда да бик уңайлы булды. Хәзер дә бик уңайлы. Чөнки Казанда 3 юлыбыз яши. Анда электричка җилләтеп кенә алып барып җиткерә. Экспресс дигәннәр бар бит инде хәзер. Әгәр дәген сезгә тылсымлы юллар Ходай Тәгалә насыйп иткән булса, сез ул юллар буйлап кайларга барып җитәргә теләр идегез? Менә мин ул юллар буйлап җир шарының төрле урыннарын карап чыгар идем. Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән сихри урыннар бик күп бит җир шарында. Кояшлы героебызның бар гомере, узганнарны ныклап күзәтсәң, чиста су елгалар белән бәйле кебек тоела. Әйе, матур сулардай агыла бараның тормыш юллары. Шилтірәп аккан чиста су елгалары. Рәйсә Мөхәммәтшина дөньяга килгән авыл янәшәсендә кайчандыр Кәсә елгасы узган икән. Һәм шунысы игътибарга лаек. Әлеге елганың исем атамасы героебызның бабасы Хәсәмәй, ягъни бүгенге көнгә якынайып сүз тотсак, Хисамый исеменнән алынган төшенчә икән. Бүгенге мавыктыргыч телевизион хикәяне укыганда тапшырыбыз герое Рәйсә Мөхәммәтшина инде озак еллар яшәгән Ныкрат аланы шәһәренең ямьле Ныкрат елгасы буйларында урнашканлыгы хакында әйтеп, бу мәгълүматкә тирәнтен тукталып торуның кирәге дә юктыр. Күпләр болай да белә булса кирәк бу хакта. Әмма башка бер матур нечкә күзәтүебезгә игътибарны юнәлтми һич кенә дә мөмкин түгел монда. Героебыз балачакта беренчеләр рәтендә өйрәнгән алга таба сулардан цифр числоларга таба сизелми генә агылды безнең әңгәмәдә күтәрелгән темалар. Алар кызык, героебыз язмышында бишлеләр, нәкъ менә мәктәптәге көндәлектәге сыман бишлеләр зур роль уйнаганлыгы хакында сөйлиләр. Шуларга таба юнәлтәләр кызыкка сусаган уй-фикерләрне дуслар. Менә мәсәлән, героебыз дөньяга 1961 елның нәкъ менә 5 гыйнварында килгәнлеген ачыкладык без. Алдагы тормышына күз атсак, героебызның мәктәбен дә махсус уку йортларында гел бишлеләргә тәмамлый тырыш кеше Рәйсә. 5 яшь тулуга үзенә йөгереп китеп өйгә килгән гәзит-журналларны укырга сәләтле бала була инде. Белсә иде ул чагында бәләкәй Рәйсә киләчәктә үсә төшкәч әлеге гәзитләрдә үзе хакында шул кадәр күп матур мәкаләләр басылачагын. Алар чыннан да бихисап. Күрегез. Мәктәпне тәмамлагач 5 айлап колхоз ашханасында эшли Рәйсә. Соңрак махсус уку йортын Алабуга культура агарту училищен тәмамлап, профессиональ белем алып кайтуга
нәкъ менә 5 ел дәвамында 1978-1983 елларда үз авылында мәдәният директоры буларак хезмәт куя героебыз. Аптырашсыңызлар. Матур гаиләнең бүген инде баһадырда үсеп буйҗиткән 3 уллары да махсус без кызыксынганны белеп диярсең, бер артлы нәкъ менә 5 елга бер дөньяга килеп, бәхетле әни-әти иткәннәр. Һәрчак героебыз гаиләсендәге ике хөрмәтле кешенең үзләрен, Рәйсә белән Рафилне. Алай гына да түгел. Бүгенге көнгә Мөхәммәтшиннарның нәкъ менә 5 яраткан оныгы бар. Матур бишләргә таянып сүзебезне дәвам итсәк, пенсиягә лаеклы ялга диюем законнар үзгәргәнче 55 яшемдә чыгарга өлгердем мин дип шаярды балалардай ихластан әңгәмә барышында уен көлкене һәрчак үз иткән героебыз. Победа мәдәният сараенда инде зак еллар Рәйсә Мөхәммәтшина куласында эшләп килүче Кояш ансамбленең зур бәйрәме, күркәм юбилей иде. Без Нократ аланына кунакка килгәнбез. Көзнең матур бер көнендә достар. Халкыбызның кыш җитсә буран туздырыр, җәй җитсә кояш кыздырыр дигән мәкале бар. Ә менә Кояш ансамбль артистларының кәефләре ел фасылыннан торамы, бәйлеме табигать үзгәрешләренә? Коя безнең табигатькә генә бәйле булсын. Без үзебез кояш чыкмаса, булытлы булса да яктыртабыз бөтен дөньясын. Кояш чыга безнең. Кояш буран булса да барсы да була. Ел фасылыннан гомумән тормый сезнең кәефләрдә. Хуҗагызның кәефеннән торамы? Мәсәлән, кәефсез килсә Рәйсә ханым, Безнең Рәйсәнең кәефсез килгәне юк. Аның өендә нәрсә булса да ул безнең янга килеп, елмаеп, ул безнең күңелләрне наоборот күтәрә. кызлар, егетләр, кем сезнең арагызда иң яшь? Кем 18дә? Кем ханым әле бу? Мин Разия апа. Разия апага 18 тулды май айында, шаймы? 83 тулды март айында. 83 мартта булды. Шоярам. Әйбәт настроение. Күнегүләрне ничек ясыйсыз? Күнегүләрне ничек ясыйсыз? Менә кояшка килгәндә ничек? Кояш кебек сальтылар әйләнә аласызмы? Түгәрәк ясый аласызмы? Эй, бөтенесен җип бәрәбез. Әңгәмә барышында ачыкланганча, узып баручы елның 29 октябрендә Рәйсә ханым тормыш иптәше Рафил әфәнде белән бергәләп бәхетле гаилә корып яши башлаганнарына 40 ел тулган. Ә бит әле кайчан гына Рафилнең юбилеен билгеләп үткән идек. Бар туганнар, дусларыбыз белән бергәләп дип искә төшерде күңелле һәм күркәм бәйрәм мәҗлесе кичерешләрен тапшыру герое. Шул ук без бүген инде күп тапкырлар телгә алган, үз иткән, кояшын да якын итеп искә алып, кстати. Үзегез күрегез, дуслар. Юбилейң котлы булсын. Җирдәге кояшың Рәйсә. Бар җир тулы тапшырубызны героебыз катышындагы нәни генә близ опрос белән дәвам итәбез. Рәйсәне ресторанга Рафил, тормыш иптәше диюем, соңгы тапкыр кайчан чакырды икән? Ошадымы үзегезгә? Ниләр авыз итте икән анда героебыз? Альберт, минем Рафил өйдә ашарга ярата. Мин тәмле итеп пешерергә яратам. Ашларын да, бәлешләрен дә, кыздырган балыклар ярата. Ул нәрсә ярата, шуны әзерлим. Шулай да кай вакытта баргалап киләбез ресторанга. Менә үзебезнең Вятка елгасы буенда Бако дигән бер кафе бар, ресторан дип йөртәбез инде без аны үзебезчә. Кафе гына булса да, узган ел җәй көне шунда булдык. Анда сырдан ясалган пиццаны бик тәмле иттереп, бик озак итеп көтеп утыргач, алып килеп бирделәр. Озак көткәнгәдер инде ул безгә бик тәмле тоелды. Көтелмәгән танысы. Рәйсәгә тиз арада Рәйсә хакында җыр язырга тәкъдим ителсә, анда нинди сүзләр, нинди куәтле җөмләләр булыр иде икән? Гомер үтә димә, бердә башың имә, сөйләрем калды димә син.
бергә, без әле дә матур, тик кайгылар гына килмәсен. Рәйсәнең рекордлары, тормыштагы уңышлары хакында да беләсе иде. Әлбәттә, менә безнең миндә генә түгел, Сезнең нәселебез. буында. Әйе, менә нәселнең рекорды бар әле. Менә безнең Миннекәй бабаебыз. Шималайдан да кинап кайтмаска. Анысы булды инде, Аллага шөкер, әйе. 3 баладан бер ким алып кайтмаска, чөнки без үзебез 6 бала үстек. Күп балалы гаиләдә тормыш күңелле була. Бер-береңнән карап, белеп үсәсең. Безнең нәселнең рекорды бар. Шуны әйтеп үтәсем килә. Сәрдигән дигән авылның бер бае безнең Миннекәй бабайга 7 шүлмәк алтын китергән. Әйткән, син көтүче дигән, безнең бабай көтүче булган. Син көтүче дигән, сиңа тимәсләр. Саклайбыз шушы шүлмәктәге алтыннарны, шушыларны. Исән сау кайтсам, бүлешербез, кайтмасам үзеңә булыр дигән. Бабай әйткән, аш тамагым, тыныч колагым, мин алардан башка тынычлап яшисем килә дип алмаган. Инде Агъләмҗан бабай, әни ягыннан бабай, аның турында да сөйләдем. Менә дин дип, мәчет дип үзенең өен сүтеп, мәчетне җылыткан. Аннан соң садака бирәләр икән. Аны дуа кылганда үзләренә кире кайтарган 3 баласы бар икәнен дә уйламагандыр инде ул. Уйласа да шулай кирәк дигән кешеләргә өлешү дигән әйбер булган. Гадел кешеләр булган. Гадел кешеләр булган. Шуларны дәвам итеп, Рафиг абый исемле абыебыз үзебезнең беренче эшләгән зур акчаларын үзебезнең авылдагы мәчетнең төзелешенә бирде. Зиратларга буралар куйдыртты, авылда утлар кертергә ярдәм итте. Гомумән шундый эшләрне эшләүчеләрне менә буны рекорд дип уйлыйм мин. Рәйсә үз-үзенә әрелә башланган нинди сорау бирер иде. Һәм аңа нинди җавап тотыр икән. Рәхәттә яшим дип уйлыйсыңмы син бу дөньяда? Бу сорауга нинди җавап бирергез? Бик рәхәттә, Аллага шөкер. Шулай язсын. Амин. Тату гаиләдә баһадирдай 3 ир-егет үстергәннәр. Бу хакта әйтеп үттек дә бугай. Бер уллары финанс өлкәсен үз итеп, бүгенге көнгә Казаныбызда дәрәҗәле һөнәр иясе булса, калган икесе компьютер һәм андагы программаларны якын күреп, айтишник һөнәренең җитди асыл кагыйдәләрен яулаганнар. Һәм бу өлкәдә уңышлы гына эш алып баралар икән. Улларның һәммәсенең инде үз гаиләсе, тапшырыбыз герое булган Рәйсә ханым һәм аның тормыш иптәше Рафил әфәнденең хөрмәтле әби-бабай буларак яраткан оныклары да бихисап. Һәм куандырганы шул. Оныклар белән мөнәсәбәт үтә якын. Бар игелекле хис кичерешләр уртак монда. Кто тебе треугольники прислал? Скажи мне, пожалуйста. Кому нужно спасибо ты сказать? Кешкенәдән аңлашылган шатлыгым кайгым минем. Героебыз белән әңгәмә оныкларның чыршы бәйрәмендә бик теләп катнашулары хакында сөйләшү белән дәвам итте. Бу чиратында Рәйсә ханымның үзенең балачагы хакындагы хайран кызыклы истәлек хатирәләрне яңартуга да сәбәпче булды. Шулай бер вакыт авыл клубында узган бу маскарад, карнавал, яңа ел кичәсеннән кыскасы өенә кайтып төшкән ул чагында 5нче класста укучы Рәйсә көзге алдына баса да, сокланып үз-үзенә озак кына күзен ала алмый тора. Бик ошый ул үзенә яңа образында. Битендә гап-гади мәрдән булдырылган танымаслык кыяфәт биреп торган ак битлек, өстендә шигән ханымнарныкыдай барлы юклы кечкенә буйны каплап торган озын һәм чәчкәле дә моңа өстәп күлмәк. Һич кенә дә саласы килми бит яңа ел күлмәк битлекләрен. Тапкыр кашык, өстендә булганнары янына кроват сәкедән тартып алган ап-ак прасыласын да бер киеп. Кулларын күтәрә һәм шикләндергеч бер затка әверелә. Үзен читтән күрүшләр күзлегеннән караганда айрыуча. Һәм шул кыяфәттә куркусыз кызчык якында гына урнашкан авыл зиратына таба юл ала. Барышлай үзе кебек яшьти бала чагасын да өркетеп алырга өлгерә. Һәм юл өстендә урнашкан өлкән яшьтәге гаиләнең танышы авылдагы бер түтиләр йортына сугылып чыгарга карар кыла. Бәләкәй кызчык.
Ишіне үтіп кірсе, ашық ишектерден Түти әбекейбіз намаз оқуын тамамлап бітірген шаққа юлға. Ұзақ яшәп инде күпне күргән әбиең соңгы изге сүзләрен әйтеп күтәрелеп башын ишеккә таба боруга, ақтан булган шыксыз затны күреп, хушын җуя яза. Катып кала бермәргә. Аннары янына килеп, башка дөнья җаниясы килгән диеп, бар белгәнен укып куа. Китүен үтенә, үзеннән еракка. Бала чактан ук үзенең шаян һәм куркусыз да булганлыгын исбатлап торучы, без яңа гына искә төшергән кызыклы маҗаралы хәлләр хакында Рәйсә ханым зак еллар узгач, журналистларга биргән интервьюда гына ачыктан-ачык сөйләп бирә. Кояшлардай нурлар сүкеп торган балаларны күргәч, алар үзеткән мультфильмда искә алыйк әле бергәле. Нәкъ менә кояш хакындагысын бүген. Тукайыбыз әкиятенә таянып төшерелгән мультфильмны. Хималая тау өстендә алтын бишек. Кояш йоклый һәр кич сайын шунда төшеп, җил төн буе йоклаганын саклап тора, тирбәтә һәм өстен башын каплап тора. Йокысыннан кояш ничек уянды исә, җил шул вакыт җилбер итеп исә бөтен дөнья буе китә. Тарыгыз ди, уянырга вакыт җитә. Рәйсә ханым, сез әлеге мультфильмдагы кайсы мәгълүматкә өстенлек бирер идегез? Кояшның алтын бишектә йоклаганы хакындагысынамы, әллә инде аның кояшның диюем уянып бар дөньяга уяныгычы вакыты җитте дигән мәрәҗәгатькәме? Альберт, мин гел уяну ягында, уяу булу ягында. Мин кояшның уянганын телим, кешелекнең уянганын телим. Шуңа күрә кояшның да уянып бөтен кешене яктырткан вариантында мин. Сез әйткән Әйдәгез, кабатлык мультфильмдагы сүзләрне уяныгыз дип. Шулай бит. Кояш нурына төренеп, көннәр уяна. Йылдызларның яктылыгы күңелдә кала. Энҗе бөртекләр таратып, томан тарала. Бар тереклекне уятып, җирдә таң ата. Матур таңнар насыйп булсын. Барыбызга да матур таңнар Якты булсын. кояшлар. Якты кояшлар, кешелек уянсын. Шушы урында хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән дә бүгенгә хушлашып торам. Чын мәгънәсендә кояшлы геройыбыз, аның якыннары һәм иҗади хезмәттәшләре белән очрашып аралашулар безнең җылы нурлар тулы телевизион хикәя күңелләрегезгә хуш килгәндер дигән ышанычлы, нык өметле теләктә калабыз. Раз, два, три. Пока-пока. Sen sağ olun. Кабаттан, бик тиздән яңа кызыклы, сезнең белән безнең ихтиярга лаеклы геройлар белән очрашканга кадәр.